Татарстанда туризм темасы соңгы елларда айрыша игътибар үзәгендә. Тиздән Казанда яшьләр туризмына багышланган махсус форум үткәрелә. Бу хакта тәфсилләбрәк яшьләр туристик форумы координаторы Наҗия Гафурова сөйләр. Актуаль әңгәмә сәхифәсен минем коллегам Айзилә Батырханова алып бара. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, Татарстан туристик төбәк. Шул уңайдан 26 октябрьдән 29 октябрь көннәрендә республикабызда икенче тапкыр яшьләр туристик форумы көтелә. Россия төбәкләреннән һәм республикабыз районнарыннан 250-дән артык катнашучы, 35 спикер, туроператор, туристик компания вәкилләре, медиа һәм сәяхәт буенча блогерлар, инвесторлар әлеге форумда очрашачак. Форумда нинди мәсьәләләр чишеләчәк? Бу хакта тулырак актуаль әңгәмәнең бүгенге кунагы Наҗия Гафурова сөйләр. Исәнмесез, Наҗия, хәерле көн. Сөйләп китегезче, менә бу форумда безне нәрсәләр көтә? Нинди юнәлешләрдә алып барачаксыз? Хәзер инде бик зур әзерлек бара. Берничә юнәлешкә бүленгән безнең форум. Менә барда кунакларыбызны, катнашучыларны без берничә юнәлешкә бүләбез. Беренче юнәлеш ул travel blogging дип атала. Һәрбер юнәлештә без нәтиҗә көтәбез. Заманча телдә әйтмешли кейс. Менә беренче юнәлештә төп кейс ул Татарстан районнары өчен кызыклы репортажлар, контент булдыру. Икенче юнәлеш ул Татарстан Республикасы районнарында туристик инициативлар өчен белем бирү программасы. Һәм дә анда бик кызыклы кейс көтелә. Катнашучылар үз проектларын, район өчен проектларны әзер турпродуктларга туплыйлар һәм шуларны яклыйлар. Менә сез бик еш әйттегез кейс дигән сүзне, аңлатып китик. Чынлап бу яңа заманча сүз кейс. Нәрсәне аңлата ул? Ул әзер продукт дип әйтеп була, нәтиҗә дип әйтеп була. Ниндидер булган эш. Һәм шуны һәрбер районда сез тәкъдим итәчәксез, әйеме? Һәрбер районда түгел, безнең берничә район булачак программада. Шунда катнашучылар барачак, карачак аларны, алар өчен менә үз фикерләрен инде идеяларын күрсәтерләр. Бу нинди районнар? Балык бистәсе, Саба районы һәм Мамадыш. Димәк, якын тирә районнарны сайлап алдыгыз, әйеме? Һәм якын Мамадыш бик якын түгел, без берничә районнарны, төрле районнарны сайладык. Безнең Татарстанда кай районга барсаң да кызыклы монда вакыйгалар табып була. Әйе, сәяхәт өчен урыннар бик күп, бихисап безнең, әйе. Ләкин вакыты әз. Балаларга менә яшьләргә аларның проектларын әзерләргә дә кирәк. Шуңа күрә без менә өчне генә сайладык. Шунда барырбыз. Менә нинди проектларны күз алдында тотасыз? Бу проектлар алар һәрберсе шу юнәлешләр буенча баралар. Мин әле барысын да сөйләп бетермәдем. Сөйләп бетерим әле. Безнең өченче дә юнәлеш бар. Өченче юнәлеш туристлар өчен вакыйгалар һәм интерактив программа булдыру. Ул мәсәлән фестивальләр, бәйрәмнәр була ала. Һәм мондагы нинди нәтиҗә без монда көтәбез? Татарстанга туристларны җәлеп итүнең яңа форматларын. Туристлар безгә ешрак кайтсын. Чыннан да Татарстанны яратып киләләр. Менә кызыклы яңа формалар тапсак, уңайлырак була. Һәм дә безнең 4нче юнәлеш бар. Ул Акбарс банк ярдәме белән барачак. Менә һәрберебездә хәзер кесә телефоннар бар. Ул кесә телефоннарда кушымталар куябыз. Менә оештыручы, бу форумның оештыручы Визит Татарстанның да шундый кушымтасы бар. Ул Татарстан турист пас дип атала. Менә шуның өчен маркетинг хакатон булачак һәм җиңүчегә акча бүләк әзерләнә. Бүләкләр турында да бер сүз әйтим. Бүләкләр бик күп булачак. Мәсәлән, ЮВТ берничә сертификат әзерли. Һәр сертификат буенча 2 кеше берәр яры барып кайта алачак. Аннан да соң берничә Рәсәй өлкәсе катнаша, алар да үз якларына тур путевка бүләк итәләр.
Бар да серләрен әйтмим. Бар да серләрен әйтмим. Безнең Менә без чынлап та хәзер инде әйтеп киттек, җәлеп иттек дип әйтик тамашачыларны. Форум үзе 26-сыннан башлана. Менә безнең тамашачыларыбызның әле вакыт бармы? Менә шушы форумда катнашырга гариза бирергә. Әлбәттә бар. Без сезне көтеп калабыз. Безнең сайтка кирегез, youthtourforum.ru сайты. Анда гаризаларны биреп була. Әле мөмкинлек бар катнашырга. Бик кызык булачак, бик күңелле булачак дип уйлыйм. Һәм дә үзем ышанам, игелекле булыр. Әйе, амин. Шулай булсын, 20 октябрьгә кадәр димәк вакыт бар, катнашып була. Гаризаларны 20 октябрьгә кадәр ия. Тагын бер кат нәтиҗәләр турында да әйтеп китсәгез, менә чынлап та нәрсә көтәсез әлеге форумнан? Туризмны үстерү инде беренчедән. Аннары яшьләрнең катнашы, яшьләр бит алар бик өметле халык, аларда кызыклы фикерләр, идеялар туа. Ләкин аларга бераз тәҗрибә җитмидер. Менә шул тәҗрибәне алар безнең форумда таба алалар. Ничектер әзерләнеп килергә кирәкме монда катнашыр өчен? Әлбәттә идеялар кирәк. Biz инде беренчедән көтәбез. Кемнәрне көтәбез? Яшь эшмәкәрләрне көтәбез. Туризмда эшләгән кешеләрне, профильле студентларны, блогерларны. Ләкин иң мөһиме, төп шарт ул яшь булу. Яшь булу 18 яшьтән 35 яшькә кадәр безнең дәүләттә. Бары шул яшьтәгеләр генә катнашалар. Аннан соң бәлки фикерләрегез булмаса, я икенче формада менә катнашып була, волонтер буларак та килеп була безнең форумга. Чөнки бик кызыклы спикерлар булачак. Спикерлар кемнәр булар икән? Бераз серләрне шиш алабызмы? Бераз гына. Ул топ безнең Казанда булган. Туризмда эшләгән эшмәкәрләр була. Мәсәлән, Кыстыбый кафеларның башлыгы Азат Нигматуллин. Аннары менә бу бит безнең форум икенче тапкыр уза. Беренче тапкыр 2019 елда узды. Анда Илнар Хамидуллин глэмпинг кейсны чыгарды һәм ул хәзер инде билгеле бу глэмпинг эшли урман дип атала. Вот шулай менә теге узган 2 еллык форумның нәтиҗәсе бар. Шуннан да тыш кешеләр бик көтеп торалар иде. Ниһаять оештырдык. Әйе, шулай булса. Димәк, барлык тамашачыларыбызны, яшьләребезне дип әйтик инде 20 октябрьгә кадәр гариза бирүләрен көтеп калабыз. Көтеп калабыз. Бик рәхмәт, Наҗия. Рәхмәт Әлеге форум турында тулы иттереп сөйләп киткәнегез өчен.